Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 октябрь, шәршәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара авиадиспетчерлар көне. Бу һөнәр ияләре иң югары статуслы һәм авторитетлы кешеләрдән санала. Алар кулында һава очкычларының куркынычсызлыгын саклау, самолетлар очуын контрольдә тоту. Авиадиспетчерлар үз һөнәрләренең осталыклары белән бергә психологик яктан да нык булырга тиешләр. 1919 елның 20 октябрендә Россиядә элемтә гаскәрләре оешкан көн. Һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтүчләр арасында сугыш һәм тыныч тормыш вакытында төрле мөмкинлекләрдә оператив рәвештә элемтә урнаштыручылар. Хәрби элемтәчеләргә илебезнең төрле почмакларында һәйкәлләр урнаштырылган. Шул исәптән Казанда да. Халыкара кулинарлар ассоциациясе тәкъдиме белән 2004 елдан башлап һәр елның 20 октябрендә пешекче һәм кулинарлар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Ассоциациядә барлыгы 8 миллионга якын әгъза керә. Россиядә кулинария фән булып 18 гасырда үсеш ала. Беренче ашхана Петербург каласында 1888 елда ачыла. Халкыбызның матур сыйфатларын билгеләп әйткәндә, иң беренче чиратта кунакчыл булуыбызны әйтергә кирәктер мөгаен. Ачык йөз белән кунакларны каршы алып, телең йотарлык аш-сулар белән сыйлау татар халкының канында бит. Студиябызның бүгенге кунагы танылган аш-су устасы Тәмле булсын китабы авторы Резидә Хөсәенова. Хәерле көн, Резидә ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Эльза, хәерле көн инде безнең тамашачыларыбыз. Резидә ханым, 20 гасырның иң танылган пешекчесе Поль Бакюс булай дип әйткән. Шеф-повар хатын-кызга багышлап аш-суга исем бирсә, ул әлбәттә джентльмен һәм дипломат дигән. Әгәр дә инде шеф хатын-кызны үз кунакханәсенә коллега буларак чакырса, ул жүләр дип әйткән. Сез менә бу сүзләр белән килешәсезме? Чыннан да ир кешеләр хатын-кызларга караганда остарак микән? Мин бу сүзләр белән килешәм, әлбәттә. Ир кешеләр инде алар әлбәттә минем үземнең дә шеф-поварым ир егет, бик оста иттереп эшли, ничә еллар буе минем белән. Иң беренчедән хатын-кызның бит башында төрле проблемалары бар. Аның гаиләсе, аның балаларын ашатасы, аларны мәктәпкә илтәсе, һәрбер проблема хатын-кыз башында. Ир кешеләрнең бит инде алар эшкә килергә, эшләргә, үзен күрсәтергә, тәмле ризыкларын пешерергә, менә мин шулай дип уйлыйм. Сезне безнең танылган аш-су устасы Юнус Әхмәтҗановның дәвамчысы дип әйтәләр. Сез аның кебек шулай ук тәмле ризыклар пешерәсез, кунакларны каршы аласыз, сыйлыйсыз һәм шулай ук китап авторда. Менә бу китапны иҗат итүнең тарихы ничек булды? Ничек сез тупларга булдыгыз шушы рецептларны? Мин бит инде тәмле булсын дигән рубриканы алып барам. Менә күп тамашачыларыбыз күрмичә калабыз, өлгермибез язырга, китап итеп чыгара алмасызмы диеп, менә шул тамашачыларымның теләге белән дөнья күргән китап инде, әлбәттә ул безнең универсиадага багышланып кунакларга бүләк итә торган китап булды. Өч телдә ул инде безнең Рөстәм Нургалиевич Миннехановның булышуы ярдәме белән дөнья күрде. Менә әлбәттә китап чыгарырга бик күп чыгымнар сорый, шуңа күрә тырышлык, без аны көне-төне эшләдек инде. Алсу Асадуллинаның редакторы булды. Төннәр буе утырып, менә шулай рус телендә, инглиз телендә дөньяга күрсәттек. Кая гына менә чит илләрдә күп йөрергә туры килә. Һәрбер җиргә менә тотып алып барырга безнең татар халык ризыкларын күрсәтә торган шундый матур китап. Шуны да әйтергә кирәк, әлбәттә инде бүген сатып алып төрле ингредиентлар белән катлаулы аш-сулар әзерләргә мөмкинчелекләр бар. Шулай да ничектер барбер гади генә пешә торган ризыкларга күңел күбрәк ята кебек. Менә бу сезнең китапка шундый гади рецептлар кергәнме? Гади рецептлардан мин ризыкларны күрсәтергә бик яратам. Безнең инде телевидениянең нинди генә экранын, нинди генә тапшыруын ачып карасаң да, һаман аш пешерәләр. Анда төрле халыкта булмаган тәмләткеч тә салалар. Аннарсын әллә нинди сырларны әйтәләр. Бит безнең менә Татарстанда телевидениене караучы безнең авыл халкы да карый бит инде һәрбер. Ул инде аннарсын уйлап куя, менә бу ризыкны пешерер идем, суыткычын аша да
менә бит минем менә бу Ингредиентым юк ди. Бу булмагач инде мин пешерәлмим дип әйтә әлбәттә. Менә мин шуңа күрә җиңел генә булган, һәрбер хуҗабикәнең суыткышында булган ризыклардан азык әзерләргә яратам, күрсәтәм. Кай вакытта үзем дә аптырап китәм. Әйтәм, бигрәк тәмле ризык пешергәнмен икән дип, үзем дә мактап куям. Менә шундый җиңел ризыкларны әзерләргә яратам. Шулай да сез менә татар ашларын ниндидер экзотик җимешләр белән дә тулыландырырга яратасыз дип укыган идем. Әйе, хәзер бит инде безнең кибеткә керсәң һәрбер әйберләр бар. Элек экзотик ризыкларга безнең апельсин, мандарин керә мәсәлән инде. Аны бит без яңа елда гына ашый торган идек. Яңа елда гына күрә идек. Хәзер кышы буе, җәе буе сезонына карап тормыйша безнең киштәләребездә һәрбер ризыклар бар. Җиләк җимеш тә бар, яшелчә дә бар. Әлбәттә инде ананаслар кертәм, алар барыбер тәмле, тәм бирәләр бит инде. Элек кара җимеш, сары җимеш белән менә Юнус абыйның китапларында шул әйберләр бар. Юнус абыйдан соң китап тәмле булсын, кулинари татар халык ризыклары китап чыкканы булмады. Әлбәттә, аның басмасын бастырып, типографияләрдә ясап тордылар. Шын безнең татар телендә матур иттереп китап чыгу булмады. Миннән соң китте инде, Аллага шөкер, Казан да чыкты, төрле рестораннар да ясый башладылар. Әлбәттә, күңел сөенә. Менә безнең татар халык ризыкларын дөньяга шулай танытып, күрсәтеп, китаплар чыгаруы күңелгә менә рәхәтлек бирә минем үземә. Бу китап шушы татар халык ашларының дәвамы буламы, яки инде монда башка төрле рецептлар керәчәкме? Монда безнең рецептлар, мин бит инде чит илләрдә күп йөрим. Менә чит илдәге безнең татар халкы пешерә торган ризыклар. Монда Америка апаларының ризыклары керде. Аллага шөкер инде. Мин аны һаман җыеп тордым инде. Менә иншалла чыга инде, Алла бирса. Аннарысын онытылган менә бу китапка кермәгән ризыкларым баранда, кабартма мәсәлән, тары кыстыбые, менә Бу шын татар ашлары, шын элеккеге ашлар безнең. Элеккеге ашлар. Ну, әлбәттә төрлесе бар инде, төрлесе бар. Хәзерге заман ризыклары да бар. Шуңа күрә, ну, күбрәк басымны элеккеге ризыкларга менә әниләр пешергән мич алдындагы кабартма мәсәлән, ипи камырыннан гына пешереп мич алдында әниләр, без шулай үстек бит инде. Тиз генә кабартманы мич алдында көпертеп ала иделәр. Менә шундый ризыкларны, юка мәсәлән, менә шундый әйберләрне инде әзрәк шундыйларны кертергә тырыштым. Тамашачыларга да бүләк булсын инде. Бу бүләкне алыр өчен сездән сорау көтәбез, инде тамашачыларыбыздан дөрес җавап. Рәхим итегез, берәр сорау. Менә минем инде икенче китабым, Алла бирса, дөнья күрә бит инде. Менә шуңа исем эзли әле. Иң оригинал исем Нигә без бүләкне тапшырырбыз, Алла бирса. Без аңа инде яңа китапны тапшырырбыз дип уйлыйм. Шулай. Әйе. Ярый. Алайса без тамашачылардан 554-30-51 телефоны аша шалтыратуларны көтеп калабыз. Матур исемнәрегезне уйлый торыгыз. Ризда ханымга һич шиксез җиткеребез һәм инде бергәләп сайлап матур исемне бүләккә яңа чыккан китапны алырсыз дип өметләнеп калабыз. Һәрбер пешекченең үзенең бер фирменный дип әйтәбез инде, үзенең шушы югары осталык белән башкара торган ризыгы була. Сез кайсын атар идегез? Мин инде һәрбер ризыкны да күңелемне биреп пешерәм, яратам әзерләргә һәрбер нәрсәне. Минем гаиләбездә инде безнең өйдә иптәшем инде пәрәмәч ярата иделәр. Мин инде һәр вакыт менә бу пәрәмәчне пешерәм, каягына барсам да, Резидә, синең пәрәмәчең ашыйсы килә диләр. Һәм инде гүбәдия. Резидә ханым, сез менә бер яктан карасак бит инде килен. Һәм бүгенге көндә шул ук вакытта кайнана булып та торасыз. Аш-су ризыклары кайнана белән килен арасында мөнәсәбәтләрне урнаштырыр өчен сәбәп була аламы? Әйе, була. Менә мәсәлән инде берәр нәрсә сырыйсы булса, алар инде берәр нәрсәгә ярдәм кирәк булса, шалтыраталар да ризыкны сырыйлар. Әни шуны пешерер идем, нәрсә син әле ничек пешерәсең әле, әни шуңа нәрсә салыйм икән дип шулай киңәшәләр. Гомумән минем инде кызым булмады. 2 киленем, 2 улым, 2 киленем дип тә телем дә әйләнми, мин аларны кызларым дип әйтәм инде, Аллага шөкер. Мин алар белән теге ничек дип әйтим, без алар белән дус, алар минем менә. Мин элек әйтә торган идем, миннән дә бәхетсез кеше юк инде, 2 улым, әнинең бит без эш кызы идек бит инде, шуңа күрә шулай дип уйлый идем мин үземне. Әмма шундый рәхәт икән ул акыллы булган
улларым кызлар сайлап, миңа да ярый торган кызлар алып кайттылар. Мин инде һәр вакыт әйтәм балаларга, яшьлегегез бар, матурлыгыгыз бар, булганлыгыгыз бар, гаиләгез бар матур иттереп. Сезгә дөнья үтә дә китә, дөнья көне матур иттереп яшәгез дип әйтәм. Бик матур теләкләр. Резда ханым, менә безнең тапшыруыбыз иртәнге яктарак чыга. Татар халкы иртән нәрсәләр белән үз-үзен сыйлаган, нәрсәләр ашаганнар, бу турыда беләсезме, мәгълүматлар бармы? Татар халкы нәрсә ашаган инде? Нәрсә? Инде суыткычтан ибары, элеккеге заманга килсәк инде, менә безне әниләр тары ярмасыннан ботка пешереп ашатып җибәрә иделәр мәктәпкә. Кабартмадыр инде менә шундай кыймак тиз генә сала иделәр. Татар халкының инде хәзер инде бөтен әйбер бар, хәзер омлет дип ясыйбыз, бит йомырка тәбәсе. Кашыларга инде бик вакыт юк бит инде, кичтән нәрсә бар. Татар халкына бик хас та түгел инде бу боткалар, шулай бит. Әйе. Барыбер иртә белән ашап китәргә кирәк. Резда ханым, сез шул хәле күп кырлы иҗат иясе дисәк тә бер дә ялгыш булмас. Оста итеп, тәмле итеп ашлар пешерәсез. Ресторанный бизнес алып барасыз. Үзегезнең рестораннарыгыз бар, китаплар иҗат итәсез. Һәм шул ук вакытта да сәхнәне дә чит күрмисез. Җырлар да иҗат итәсез, башкарасыз. Бу ягы сезгә нәрсә белән кызыклы инде? Менә 20-нче елда минем бит инде юбилеем булып үтте. Ничектер бер оригинальный шундай әйбер эшлисе килде үземә. Мәктәп елларында без инде клубта җырлап йөри идек. Һәм инде мин шул артист һөнәрен сайлармын дип уйлаган идем. Әтиемә әйтәм инде, мәрхүм урыннары җимакта булсын, менә шундый миңа теләкләрен җиткереп калдырган. Кызым, артистка бармыйсың инде диде. Менә күреп әйткәндер инде, ул вакытта артистлар бит инде гел нидә гастрольдә йөри иделәр бит инде, аларның кызым тормышлары юк диде. Менә әтинең сүзе бу. Һәм инде кызым, син пешерергә яратасың. Гаиләңдә тук булыр, үзеңдә тук булырсың. Әйдә син пешекчегә укый инде дип мине шулай итеп техникумга әти кертте. Әти сүзе, әле мин яшьлек теге вакытта җырлап китермен дип тә уйлаган идем. Аннан соң инде мин теге мәҗлесләрдә генә үзебезнең туган тумачалар янында гына җырлый идем. Инде концертны куярга булганнан соң анда бит профессионал кебек җырларга кирәк. Резда ханым, сез субханалла үзегез ашы устасы булсагыз да, үзегезне һәр вакытта да формада тотасыз. Һәм моның дәлиле булып тагын бер нечкәбил конкурсында да бәйгесендә катнашкан идегез. Әйе, бу тәҗрибә кайсы ягы белән сезгә кызыклы һәм уңайлы, файдалы булды? Бул вакытта иптәшем Исән сау бит инде 2008 ел иде ул. Ял көнне кастингка шакырдылар. Шунда үзебез белән бит инде ял көнендә монда эш күп, яз башы. Тиз генә аларга ашарга әзерләдем. Үзем киенәм, иптәшем мине әрләмәсен дип үзем сөйлим. Ирем шулай әйтә инде. Ни ди? Ну, карчык, әгәр бу кастингны узсаң, без ни эшлибез ди. Мәдәм сез автоматически узасыз ди. Менә шулай бардым да, үттем, Худайның рәхмәте, миңа бик күп әйберләр бирде. Ул иң беренчедән мин үземә шундый көч алдым. Бик күп аралашу булды. Аннан соң безне бит инде дефиле йөрергә дә өйрәттеләр. Үзеңне ничек тотарга сәхнәдә. Мин инде анда сабан туй күренешен күрсәткән идем. Анда җырладым да, шигырь да сөйләдем. Без анда тәкә чыгардык. Әзерләгән тутырган тәкәне аннан соң кисеп кунакларны да сыйладык. Менә шулай гел күңелемдә кызлар белән репетициягә килә идек тә әйтә идем. Гел инде ашыгам, йөгерәм, вакыт җитми, алтын нечкәбил килде, мин сез башламагансыз дип, менә гел кызларга менә шул үземә башыма кертеп, алтын нечкәбил булам дип, башыма керттем мин аны. Шундый кызык булды, арадык бит инде нечкәбил бик озак барды. Аякта кабулук бит инде, сценага чыгып бастык та, кабулукны беләсезме кайсы вакытта салдым? Мин бизнес-леди бирерләр дип кеттем. Бизнес-ледине кешегә бирделәр дә, булмады инде, миңа бер әйбер дә бирмәделәр инде дим. Чырайларым юкка чыкты. Аякны, салыйм әле туфлине дим. Бер вакытны алтын нечкәбил сталы дип әйтәләр бит инде алып баручылар. Туфлине эзлим, былай астан. Туфлине табагын алмыйм. Менә шулай итеп. Туфлисез шулай чыктыгызмы? Юк инде, таптым туфлине. Шулай итеп алтын нечкәбилле булдым.
Менә ул үземән индидер дөньяга карашымны үзгәртте. Очрашулар бик күп булды. Менә күп әйбер бирде. Ул инде бизнес лидерлар бит инде, гаиләң бар, балаларың үскән. Менә шул хатын-кызның булганлыгын, уңганлыгын күрсәтә торган Нечкәбил конкурсы, ул бәйгесе, ул әле бетмәсен иде. Аның белән күп хатын-кызлар дөньяга күренәләр. Менә мин аны гел карап торам, гел сөенәм. Уңышлы гына барсын әле ул безнең республикабызда Нечкәбилнең бәйгесе. Сезгә дә уңышлар теләп калабыз. Чын күңелдән таң бер кат һөнәри бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Һәр вакытта да шулай матур, көләч йөзе, сөйкемле булып калыгыз. Ярыймы? Рәхмәт. Менә инде мин тамашачыларыбызга да һәм менә бу өлкәдә эшләүче пешекчеләргә исәнлек, саулык телим. Әлбәттә, көнне буе пешекченең эше аяк өстендә. Шул ук вакытта тәмле итеп пешерергә дә кирәк. Һәм инде без инде һәрбер әйбердә теге кулланабыз ниндидер механический әйберләр бит инде булышлык. Әмма уң кулыңда пычак инде һаман эшлиләр алар көнне буе аяк өстендә. Шуңа күрә мин инде һәрбер пешекчегә, һәрбер гаиләгә исәнлек, саулык телим. Исән-сау эшләсеннәр. Эшләрендә инде әлбәттә һәрбер менә рестораннарга, аш-су өлкәсендә эшләгән һәрбер кешегә исәнлек телим. Исәнлек булса, Алла бирса, күңел тыныч булса, тәмле ризык та пешә һәм уңышлы эшләрдә була. Шулай булсын. Инде бүгенге тапшыруны без сезнең башкарудагы җыр белән тәмамлыйбыз. Исән-сау очрашырга язсын. Рәхмәт сезгә. Мин Әзә Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Şeşekte yaşlığıma seni izlep koydurman. Süngen uşak kümerine kabat yalkın salırman. Dünge uşak koyda senin yalkına. Yüreğimden mutlu olsan yıldız bulup bol karaman. Dünge uşak senin yalakına yüreğimden mutlu olsan yıldız bulup bal kırman. Gökten yıldız izlemedim, yıldızın üzün buladım. Uşağından ışkın alıp siyurtuna salındı. Dünge uşak koyda senin yalakına. Yüreğimden mutlu olsan yıldız bulup bal kırman. Uşaklarının izi kaldı yemli yeşil üzende. Yüreğimde siyu yeşil tütme yıl